Hayırlı kеш, hürmetli edebiyat seyircileri, kadirli dostlar, hem baş kalabız konakları. Biz bugün әлеге залга Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Разил Вәлиевнең гомер бәйрәменә, аңа 70 яшь тулуга багышланган юбилей тантанасына җыелдык. Hürmetli тамашачыларыбыз, кичәнең беренче өлешендә сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының Разил Вәлиев әсәрләре буенча эшләнгән Язмышым юллары шигъри спектаклен тәкъдим итәчәкбез. Спектакльнең режиссеры Татарстанның халык артисты Рәшид Заһидуллин, инсценировка авторы Резида Сәләхова. Рольләрдә Артем Пескунов, Ильфак Хафизов, Булат Зиннатуллин, Зөлфәт Закиров, Лилия Камалиева, Гүзәл Галиуллина, Гөлназ Наумәтова, Айсылу Мөссәләмова. Шулай итеп, сезне Разил Вәлиевнең гыйбрәтле дә, серле дә булган җырлы-моңлы шигъри дөньясына чакырып калабыз. Рәхим итегез. Үз-үземне белә башлап, зихнем яктырып, күзләрем чын-чынлап ачылган чорда, иң беренче күргән, аңлаган, якын иткән кешем һичшиксез Әнкәй булды. Бала чакта да, яшүсмер вакытта да мин гел Әнкәй янәшәсендә идем. Чөнки Әткәй таңнан эшкә чыгып китә, кичен соң гына арып, талып кайтып керә. Ә мин көне буе иде Әнкәй янында. Гаиләдәге 8 баланың 6-сы кыз кыркын. Малайлардан иң өлкәне мин булганга күрә, йорт тирәсендәге ират эшендә күбрәк мин башкара идем. Яшьлек елларымны искә төшергәндә иң элек күз алдыма 6 пычмаклы җыйнак кына йортыбыз килеп баса. Ул йорт нишләптер миңа гел кышкы буран эшендә кебек тоела. Чөнки җәен без өйгә кайтып та кермибез. Бакчада шуп утыбыз, урманда җиләк җыябыз, болында печән әзерлибез, зәй суында балык тотабыз, су кыйнабыз. Ә кышын вакыт күбрәк өйдә үтә. Дөрес, якты вакытта чаңгы, чана ашулар, бездә кәшәкә уйнауларда бездән читтә калмый иде. Ә караңгы төшеп өйгә кайтуга, мин туңган аяк кулларымны җылтырга дип мич каршына менеп утырам. Аның төп сәбәбе бәлки җылыны булмагандыр да. Минем мич каршындагы Әнкәйгә якынрак буласым килә. Чөнки минем аңа кичә укый башлаган китапны укып бетерәсем бар. Бераз укыгач Әнкәй мине туктатып нидер сорап куя. Без китаптагы вакыйгаларга кирип китәбез. Андагы геройлар белән бергә яши башлыйбыз. Минем әдәбият белән, әдәби әсәрләр белән чын-чынлап кызыксына башлавым менә шундый озын кышкы кичләрдә, керосин лампасы яктысында Әнкәйгә кычкырып әкиятләр, романнар, повестлар укыган чагында башлангандыр да инде. Яшьрәк чакта Әнкәйнең хәтерен калдырган, үпкәләткән чакларыбыз да аз булмады. Шуларның берсе бигрәк тә хәтердә уйлап калган.
Мәскәүдәге әдәбият институтында укый башлагач, мин беренче курста өйләнеп, гаилә кырып җибәрдем. Yazlar белән син килерсең төсле, мин язларга шундый ышанам. Язлар җитсә, ташый мәхәббәтем, минем күңел язга ышана. Ышан килдем синең яныңа, яшьлегем бар канатында, сагышларны мәңгегә яратырга, мәңгегә яратырга. Язлар үтәр, сүнмәс безнең хисләр, мин бит сиңа шундый ышанам. Ялгыз җанда күз җитләре исән, ялгыз җаннар күзгә охшаган. Ошап килдем синең яныңа, яшьлегем бар канатында, сагышларны таратырга, мәңгегә яратырга, мәңгегә яратырга. Ошап килдем синең яныңа, яшьлегем бар канатында, сагышларны таратырга, мәңгегә яратырга, мәңгегә яратырга. Хатыным Алия белән икебезгә дә 21 яшь тулганда, кызыбыз Сөембикә дөньяга килде. Торырга урын юк. Тулай торакта бала белән яшәргә ярамый дип, урамга куып чардылар. Мәскәү янындагы бер иске дачаның хуҗасы белән килешеп шунда тора башладык. Аңа түләү, гаилә асрау өчен заводка эшкә кердем. Көндез лекцияда, төнлә заводта. Шуның өстенә шигырьләр, проза әсәрләрен язып маташам. Китап чыгарырга җыенам. Дөнья куа-куа бергәләнеп суккаланып йөри торгач, 2 ел вакыт үтеп тә киткән. Ә минем әле һаман да яшь киленне әнкәйәткә яна алып кайтып күрсәткәнем юк. Кайтыр иде. Юлга да күчтәнәч бүләк алырга рәт юк. Көннәрдән бер көнне әнкәйдән хат килеп төште. Хатның башында авылдагы өйдәге хәлләрен язган, ә азагын шигырь юллары белән тәмамлаган. Кайтсаң иде, кеше улы кебек, япсаң иде лапас түбәсен, өйләндең дә, көйләндең дә ахыры, оныттың да безне күрәсең. Оныттың да безне күрәсең. Бу юлларны укыгач йөрәгем өзелеп төшкәндәй булды. Әйе, чынлап та, кайтмауыма бик нык үпкәләгән, рәнҗегән иде ул. Мин утырып шунда ук шигырь белән аңа җавап хаты яздым. Ниләр языйм, әнкәй, ни җибәрим? Ниләр языйм, әнкәй, ни җибәрим? Бар булганым кагаз һәм каләм. 70 тиен юлы шигыремнең шигырьләтәгенә җибәрәм. Үпкәләм, сөйләмәдең диеп, Уитмен һәм Лорка турында сорый идем. Әнкәй, зәй артында җир белән күк нигә орына? Матурлыкны күрә белгәнсең син, белмәсәң дә якта Шишкинны. Хәлең ничек, әнкәй? Билең сызламыймы? Безнең монда 6 көне. Шәһәр матур, яшәү рәхәт диеп, үткән хатта сине алдадым. Моңсуланып, банан ашап йөри. Балан ашап үскән малайым. Ә
бананнан кабак тәмекиле. Безнең якта кабак мул була. Сарыкларга кабак алыр өчен базга төшкән чакта егылма. Сарык дигәч, болыннардан икән. Гыймадымы хаман көтүче? Көтүчесез калган көтү ничек? Без дә шулай хәзер җир өчен. Бүргә түгел, илгә китәбез бит. Елап бардык, ләкин юл буе. Озатып калдык куе. Синең өчен иң кадерле нәрсә шул куе. Шул куеда синең бар фәлсәфәң. Без мәңгелек дисең куе күк. Ә шулай да күз алдында йөзең еламсырап тора боегып. Киттек инде. Киттек, теләп киттек. Монысында беркем кулмады. Кая барсак, ой ияреп барды, һәр урманда бүре улады. Без киткәнгә юллар сөенделәр. Җирләр гизеп аяк арыды. Улларыңны саклый алмадың шул. Үз-үзеңне сакла, ярыймы? Ниләр языйм, әнкәй, ниләр салыйм. Бар булганым кәгазь һәм каләм. 70 тиен юлы шигыремнең. Шигырьләтә генә җибәрәм. Әнкәйгә исә күчтәнәчләремдә. Хәтта шигыремдә түгел. Ә үзем кирәк икәнлегемне мин шактый соңрак. Яши генә аңлый башладым. Әнкәйгә багышлап мин аннан соң да шактый шигырьләр, җырлар яздым. Әмма инде хәзер әнкәйгә сүземнең генә түгел, ә үземнең кирәк икәнлегемне бик яхшы белә идем. Шуңа күрә җай чыккан сайын, әнкәй янына кайтуымны мин үземнең гап-гади бурычым дип кенә санамыйм. Әнкәйне күрү, әнкәй белән сөйләшү минем үземә җан тынычлыгы бирә, минем иманымны бетәйтә. Әнкәйнең хәйр-фатихасы белән эшләнгән эш һәрчак игелекле була. Әгәр яшәү рәвешемнән, тормыш итүемнән әнкәй канәгать, хәйрхах икән, димәк мин дөрес юлда. Әнкәйне бик сагынган чакларда мин аңа багышлап язган җырымны эштән генә көйләп йөри башлыйм. Тәрәс каршындагы янкелә. Тәрәс каршындағы янкеләр, синең кебек ашар ялынған, синең шәшең төсле ак җил тузгай. Мин кышларда сине сагынам, синең шәшең төсле ак җил тузгай. Мин кышларда сине сагынам. Офыкларга карап һәр көн саен, сине уйлыйм, сиңа табынам. Бөтенләй тиздән кайтырмын күк. Сине, әнкәй, сине сагынам. Бөтенләй тиздән кайтырмын күк. Сине, әнкәй, сине сагынам. Сине, әнкәй, сине сагынам. Башлангыч мәктәпне без үзебезнең авылдагы элекеге мәчет бинасында укыдык. Бу мәчет 1921 елда ук салынган булса да, бер якка да кыйшаймаган, таушалмаган, бары тик манарасы гына җил давыл искән көннәрне үз язмышына сыкранган кебек ыңгырашып куя иде.
Казан, Татарстан, bütün татар халкы үшін Сөйімбике манарасы не дәрежеде қадірлі болса, біздің ауылыбыз халқы үшін Манаралы мәшіт бинасы шул дәрежеде қадірлі изгейді. 21-ші ашлық елында ауылдашларыбыз аны нешік көтәрі алғандыр. Бұл мұғжиза меңа бүгінгі күнге қадар ашылмаған сер болып қала бере. Мәктәптә оқығанда ең зор тілегімнің бірсі, әлігі манараның ең ұшына мініп, тирә-йөнгә көз салу еді. Манара 2 балконлы болып, үстәге балконға қадар бұрмалы басқыштан мініп була. Әммә бұл манараның іштен 2 өлішігіне, аның ұшлайып келген, түбәсіне күміш түстәге ай қынапланған конус сыман өлішінде басқыш мазар yok. Анда күгәршінлер патшалық ете. Күгәршінлерге кіріп шығып жүру үшін ең юғарыда кіші башы сиярлық қына тәрәзеде бар. Менің хыял нешікті шул ай янына қадар мініп, әлігі күгәршін тәрәзесінен тирә-йөнгә көз салуйды. Аның өзіне көрә сәбәбі де бар. Бір вақыт менен кейден мәшітке манара не үшін керек деп сұраған едім. Ол меңа манараға мініп мәзин озан етсін үшін олым. Манараға мінгеш бүтін ауыл көріне, тауышта еррақ-қарақ ішітілі. Манараға мінген кіші Аллахы Тәғәләгә яқыная деп жауап берді. Бұл сөздер менің көңіліме ғұмырлікке ойылып қалды. Әйтерсің шул ай янына қадар мініп, әлігі күгәршін тәрәзесінен башына тығып қарасам, меңа күршауларына түгіл, Мәскәу, Казан қалалары бүтін дүния. Хәтта Құдай Тәғәлә өзі де көрінір кебек еді. 4-шіде оқығанда бары бір міндім бет менің ол манара ашына. Қала астындағы шірік тақталарını сындыра, қол аяқларını қаната болса да ең үске өрмеледім. Күгәршін тәрәзесінен башы тығып қарағаш. Әлі бірінші тапқыр алдымда шундай иркен манзара ашылудан, әлі манара шайқалып кетуден көз алларым қараңғыланып, башым әйленіп кетті. Көңілге шум кірді. Әйтерсің, рұқсатсыз несіз өз билемелеріне бәріп кіргенім үшін, Құдай Тағала шулай ақылымны тымалы еді. Белгілі, мұндай нәтижені мен сыңырақ, біраз үскешірек ясадым. Ол вақытта манарадан қобалана түшкенім гіне есте қалған. Шушы мәшіт манарасы аша бірінші тапқыр дүнияның зұрлығын, матурлығын көруім. Тәугі тапқыр қиялы көкке ашуым бүгінгідей хәтірімді көз алдымда. Ол вақытта мен көкке гіне ашып қалмадым. Құдай Тағаланың өзі білән көрішкендей болдым. Әлі қомында құлағымда әнкәйемнің сөзлері яңғырап тұра. Манараға мінген кіші Аллахы Тәғәләгә яқыная. Юанам, сине уйлап, балашаққа қайтып барам, ғүмірім қырып уйлап, балашақ!
юанам, сине уйлап, балашаққа қайтып барам, ғөмірім қырып уйлап, там-там-тара-тарам, пам-пам. Аға шешме жырлап, білмей талашаға, шешме жырын үсті болсын балашаға. Білем жанды әні, мәңгі қалашағы, әні білен ұсын балашағы. Әйден жырлайық әлі бірге, көңіл мұңға толған, әмді кіші жерде, әлік бала бұлан. Әйден жырлайық әлі бірге, көңіл мұңға толған, әмді кіші жерде, әлік бала бұлан. Әйден жырлайық әлі бірге, көңіл мұңға толған, әмді кіші жерде, әлік бала бұлан. Кеше гомере буе үз янәшәсендәге адәм балаларын аңларга, алар белән уртак тел табарга, аларга якынайырга омтылып яши. Бу теләсә кайсы кешенең яшәү мәгънәсе. Әмма кеше күңелен, аның уй-хисләрен гади сүзләр белән генә берничек тә аңлатып булмый. Ялай, сугыша жерде акыл күпме жауап эзләгән. Дөньяны үзгәртәм мин бүген, булмаса үзем үзгәрәм. Аңламыйлар, җилле зәңгәр дисәң, тормышыбыз сабантуй дисәң, һәр нәрсәгә минем үз атамам, айны кояш диям теләсәм. Чәчәкләргә үз исемем бирәм, мең тереләм көнгә, мең үлем белән якалашканда да акны кара диеп сөйләмәм. Дуслар юкта, шан дуслыкны мактыйм. Бу дөньяда яшәү мең рәхәт. Адашыпмы кайчак килеп чыга, безнең йөрәккә дә мәхәббәт. Кайчагында уңны, солны бутыйм. Булгалыйла инде, булгалый. Кешеләрдән гел яхшылык телим. Мин хыялый бугай, хыялый. Хаксызлыкны күреп, ярсыйм, шашам, матурлыкны күреп төзеләнәм. Дөньяны үзгәртәм мин бүген. Булмаса үзем үзгәрәм. Күзләрдә иртәнге шык түгел, тапталган мәхәббәт яшьләре. Мин көлмим, кешеләр көлгәндә, еламыйм, кешеләр
еласа. Мин инде бәхеттән ваз киштем. Таңнарда жанымны моң баса. Мин килдем кояшлы дөньяга. Мин җирнең иң соңгы бер гөле. Кем табар миңа бер җылы сүз? Кем ашар сагышлы күңелне? Bakşalardan bılbıl kaçsa, gözler tise olmak aşka, koyga düşse bizning boshqa, bir koygını beshga ay bulayik. Koyga düşse bizning boshqa, bir koygını beshga ay bulayik. Qishloqlig'i gulga ko'chgan, olma g'ishlar quyosh ichgan, ko'ngillarga shodlik qo'shgan, bir shodlikni beshga ay bulayik. Ko'ngillarga shodlik qo'shgan, bir shodlikni beshga ay bulayik. Shodlik keldi, qayg'u tushdi, baxtlansin ko'ngil uchun, baxit bo'lib olma pishdi, bir olmani beshga ay bulayik. Baxit bo'lib olma pishdi, bir olmani beshga ay bulayik. Нигә дип Аллаһы Тәгалә берәүләрне ират, икенче берәүләрне хатын-кыз итеп яратты икән? Нигә? Әйе, нигә? Берсе-берсен сөешеп бала табу, нәселләрен дәвам итү өчен генә түгелдер, минемчә. Худайның кодрәте шиксез бит. Теләсә ул кешеләрне башка юл белән яралта, ишәйт алган булыр иде. Ниндидер башка максат, башка мәгънә. Без аңламаган ниндидер сер бардыр кебек монда. Кеше җирдә максатсыз яшәргә тиеш түгел. Ә максат ул хәрәкәт, максат ул көрәш дигән сүз юкка гына бездә хәрәкәттә бәрәкәт дип әйтмәгәннәрдер. Иратның төп максаты, төп хәрәкәте кемнедер яисә нәрсәнедер җиңү, яулау, буйсындыру булган. Борын заманнан кеше табигатьне буйсындырып, яшәр өчен үзенә яраклаштырырга тырышкан. Аннары ул корал ясап, гаскәрләр туплап, илләр, җирләр яулаган. Әмма бу яуларның, бу көрәшләрнең үзәгендә, нигездә хатын кыстырган. Хатын кызның күңелен, йөрәген яулау өчен иратлар дуэльләрдә һәлак булган, яуларда башын салган. Димәк,
Иратның яшәү мәгънәсе иң олы максаты. Илләрне җиңү, җирләрне яулау түгел. Хатын кыз күңелен яулау икән лабаса. Хатын кыз? Хатын кыз. Иратка караганда күпкә катлаулырак зат. Хатын кызның максатын бер-ике сүз белән генә аңлату, шәрехләү мөмкин түгел. Беренче чиратта ул матурлык, гүзәллек иясе. Гүзәллек иратның башларын югалтып, утларга кертә торган гаять тә көчле, ымсындыргыч илаһи көч. Аннары хатын кыз гаилә дип аталган иң куәтле һәм мәңгелек дәүләтнең төп хуҗасы, ханбикәсе. Кешенең һәм кешелекнең язмышын беренче чиратта илләр, дәүләтләр куәте түгел, гаилә куәте, гаилә ныклыгы хәл итә. Иң мөһиме, хатын кызның иң асыл сыйфаты гашыйк була һәм гашыйк итә белүендәдер. Аллаһы Тәгалә тарафыннан яратылган якты дөньяның нигезендә ярату дигән тылсымлы сүз ята. Димәк, иксез, шиксез җиһан белән, безнең белән иң бөек көч, ярату көче, ярату хисе идарә итәргә тиеш. Менә шуның өчен җирдә мәхәббәт тантана итсен өчен хатын кыз һәм ират итеп яратылган бездә инде без бу дөньяга син күрмисең. Күрмисең син. Үзең һаман алга барасың. Ашыкмача, ялгыз үтеп булмый. Кайгы белән бәхет арасы. Син сизмисең. Сизмисең син. Син сизмисең. Йылдыз атыла. Җиргә карап күрми каласың син. Син күрмисең күктә ай тула, син. Тоймыйсың. Тоймыйсың син. Көзләр килә, аннан кыш була. Салкын җилләр әнә ятып елый. Ятып елый җилләр таш юлга. Шулай күрми, сизми, тоймый гына. Күңелең соң кая ашыга. Йөрәк җилең ятып елар әле. Минем йөрәк тиздән таш була. Сине эзләп мин тауларга мендем. Аннан аштым күккә. Мин яратмыйм имеш. Күршеменә юкка синең үккә. Телисеңме, кара күк йөзендә булам янар йылдыз. Аңладыңмы инде сөюемне? Күктә дә мин ялгыз. Наз кирәксә битләреңне сыйпап җылы җилдәй исәм. Хат язармын яшен уты белән, мин дип яшим. Исән. Ышандыңмы инде сүзләремә? Оныттыңмы үпкәң? Ышандым. Тик минем күңел инде башкаларда күптән.
Sağışlarga uğralam, sağışlarıma uğralam. Min bitsinsiz ıralamam, seni yuvalığa yuvalarım. Sağışlarga uğralam, sağışlarıma uğralam. Min bitsinsiz ıralamam, min bitsinsiz ıralamam. Yılatasız kızlar. Min kumaş da pişirmedim. Kukka akşa şiymedim. Kimgedir boş da imedim. Min barı jar kiledim. Satı alını bilmedim. 20'de eğlendim. Düşmanlar gaybet siledi. Min barı jar kiledim. Pigaska'da hey! Atlanmadım. Barnaska'da menmedim. Yüreklerini de vatmadım. Min barı jar kiledim. Alar birge uşak yaktı. Min yalgızım kiredim. Harda jırla bulma sahrı. Min yalgız jır kiler. İki yar kuşalar şikeldi, yılgalar sayıkan şagırda. Kümege oturup yumuşakta, şevlebiz kulkunda şakada. Ömrünün ortası şerlesi, canımını aşımasın tümünerge. Rahmetin yılgası sayılır, yarları kavuşkan günlerde. Yaralar soyukan şakarda, utardın kimenin gülüne. Hislerim reşesi ışırda, mehabbet bin gözlerine. Ömrünün ortası şerlesi, canımını aşımasın tümünerge. Rahmetin yılgası sayılır, yanları kavuşan günlerde. Ömrünün ortası şerlesi, canımını aşımasın tümünerge. Rahmetin yılgası sayılır, yarları kavuşkan günlerde. Rahmetin yılgası sayılır, yarları kavuşkan günlerde. Dostum, Алмаз bilen biz her yılını özümüzün oğul savantığına kaytırga tırışabız. Kaytga şu yıl boyu görüşmegen yaştaşlar bilen uçraşırga, oralaşırga da joyşıga, iden ige yürü beyrem. İtilge de turuk ile. Bir yılını şirattağı sabantığa koyduğuna,
Әтисе Наил абый. Алмазға бик шәп баян алып қойған. Германияда эшләнгән бу затлы баянның бәясе дә машина хакы тора дип сөйләделәр. Бүләкле биргәндә Наил абый Алмазның колагына киртләп куйды. Бу баянда өйдә һәм клубта гына уйныйсың. Урамда яисә сабан туенда шыңгырдатырга элекеге баянында бик җиткән. Әгәр яңгыр тамчысы гына төшсә дә, яңа баяныңның күрәге җәбеп рәттән чыгарга мөмкин. Яңа баянны баянга кушып үзен дә мактый торгач, Наил абыйның күңеле йомшарды бугай. Ярар, әйдә. Баянны сабан туйга алып чыгарга рөхсәт бирде. Алмаз, һәр вакыттагыча мәйдан уртасында игътибар үзәгендә. Ул көнне әле кулында өр-яңа немец баяны булганга инде. Бигрәк тә илһамланып уйнады. Дәртләнеп җырлады. Ак күлмәге манма су булган чебидо. Sözlerini barlap yürü turgaç, yürek hislerimiz şitlikten çıkıp, bizge yaş Araslan halkı kire başladı. Olmaz yalandırıp durmayın. Yana bayanını bir tuhtavsız tarta da tarta! Olay şaklarını iske çürek şaklaşıp jırlı bizning iyi aldına kelip şitkeş, benim enekešim Almazның ayvayına qaramışa, işi aldına kultıklap alıp kirip gitti. Başta iге kirip әнинең тел yutarday бәлішін мақтай баянда oynadı Almaz. Onları meclis әкірілеп, Munçaның yol bölmesine koştum. Men Munça tübesinden tuyra sibirkesini alıp düşüp taşqa bar jibərgəndə. Almaz levkede zatlı bayan tartıp oturaydı. Remzil ve Rifkat dostumuz Levkan'ı sahneye eğlendirip bütün dünyaların unutup Garmın oğlik 50 duzkay jarın suza. Garmon alık, ali dostkay, garmon oynadık, Tatar munçasındağı issilikке şide almağın ür-яңа немец bayanın kurigi bir yaktan kubub ulem avazını çıgarganday Oxaldı. Бәтті баян! Үйге қайтқаш, Almaz әтисінен нендей сөзлер ишеткенде? Нендей? Білмейм. Хәзер. Әмма bu bayanны безнең беренче һәм соңгы күрүбез булды. Егетләр, яра! Yarar indi! Üstübretler min yapıştırır mı? Үзем бүтән күрмәсәк тә, безнең күңелләрдә ул немец баяны. Өйне мұнша баяны. Нинди мунча баяны? Немец баяны. Мұншада кірдік бітеді, мұнша баяны бұл шыға бітеді. Немец баяны. Яғы инде мұнша. Yigitler! Zatlı bayan. Затлы баян. Егетлер, хәтерлисезме? Безнең авылда тагын берничә атаклы кеше бар иде. Шуларның берсе Учитель Сәхби исеме белән даны таралган Сәхбетдин абый. Оны кім білмей. Бу затлык ушамат аңа 30-нчы елларда мәктәптә укытканда бишеп калган булган. Ул авылның атаклы балтастасы. Әмма бүрәнә күтәреп караш эшләп йөри торган уста түгел. Йорт җирнең бизәкләрен ясаучы, сәнгать дәрәҗәсендәге шын оста иде. Тирә-юнь авыллардагы иң матур тәрәзә кашагаларын агачтан уеп ул ясаган. Иң мәхәббәт урыс капкаларда аның эше мәчет манарасын торгызганда да Сәхбетдин абыйга ярдәм сорап барырга туры килде. Җитмәсә, әле ул иң нәзберек уен коралы скрипканы да үзе ясый. Һәм һәр елны җыен башланган көнне халыкны үзе артыннан ияртеп, скрипка уйнап урам буйлап уза. Кызык та сәердә кеше учитель Сәхби. Сугыш вакытында әсирлектә булганга күрә, ул авыл колхоз тормышына артык катнашмыйча, дөресрәк аны катнаштырмадылар.
ялгыз гына яши. Үз гомерен күбрәк үзе белән генә үзгарайды. Хәләл җефете белән нигәдер сүзгә килешкәннән соң, ул өеннән чыгып китеп гомеренең соңгы көненә кадәр үз ишек алдындагы остаханәсендә яшәде. Бу остахана утын яга торган акшарланган миштән, кечкенә сәке, аш өстәле һәм төп эш урыны агач верстактан гыйбарәт иде. Хатыны белән бергә тормаса да, аңа авыз ачып сүз катмаса да, киемнәре каралгач ул аларны ишек алдында ләгәнгә чыгарып сала, әтәгәсе киемнәрен юып, үтекләп аларны булдырга юып куя торган иде. Нигә ачуланышканнардыр, белмим. Әмма үпкәләре ни кадәр зур булса да, алар чынлап аерылышмадылар. Сәгъбетдин абый 94 яшенә кадәр лапас ышыгында яшәсә дә, йорт җирен каралты курасын һәр чак карап, йортына күз колак булып торды. Әнкәйнең инесе Раиф абый да немецларда әсирлектә изәшкәнгә күрәдермен. Әллә инде икесе дә балта остасы булгангамы? Алар бик еш очрашалар. Очрашканда сөйләшеп сүзләре бетми торган иде. Әгәр инде бераз төшереп тә алсалар, әңгәмә башта татарчадан русчага, аннары әкренләп немецчага күчә. Күрәсең, алар үзләре генә белгән серләрне кеше аңламасын дип шулай сөйләшә торган булганнардыр. Авылга кайткан чакта мин гадәттә яңа урамда юл өстендә яшәгән Сәгъбетдин бабай янына сугылып чыгарга тырышам. Чөнки аның белән сөйләшүе кызык. Ул күпне күргән, күпне белә, һәр нәрсәгә үз карашы, дөньяга үз мөнәсәбәте бар. Яше 90-ны узса да, җөмләсе төзек, фикере төгәл һәм ачык. Аның остаханә сарайында, түр стенада татар кыяфәтле Ленин портреты эленеп тора. Еллар тузаны һәм кояш нуры сеңеп, ул инде шактый саргайган, төсе китә башлаган. Бер кайтуымда мин аннан: Сәгъбетдин абый, без бит инде башка заманада яшибез. Ленин модадан чыкты. Хәзер аны мәктәп балалары кем икәнен дә белми. Нигә бу иске портретны алыштырмыйсың, дип ярым-җидди, ярым шаяртып сорап куйдым. Ул миңа бераз сынап карап торды да, авыз чите белән елмайды һәм әлегә бу стенага эләрлек кешегез юк бит. Булгач эләрмен, диде. Сау булашып китәр алдыннан мин аннан берәр көй уйнамын сорадым. Ул ашыкмыйча гына кулларына үзе ясаган скрипкасын алды да иң яраткан көйен, Сәйдәшнең хуш авылымын сузып җибәрде. Бу мизгелләрдә ул безнең белән түгел, үзенең туган авылы, узган михнәтле гомере белән сау булаша иде. Икенче кайтуымда Сәгъбетдин абый инде мине кабер ташы кыяфәтенә кереп, авыл башындагы зиратта көтеп тора иде. Шывала туған яқта турғай тауышы, бары турғай аңлый буғай минем сағышны. Сайра турғай мәңгі сайра, аңлыйм телеңне. Син сайрасаң дөнья ямле, яшәү күңелле.
мине аңлар. Сайрый тургай туган җирдә шатлык түгәлә. Тургай җыры, тургай моңы минем күңелдә. Шырлый бүген бөтен дөнья тургай телендә. Мин кушылып җырлыйм аңа туган телендә. Туган телдә җырлый чишмә. Туган телдә шаулый таллар. Туган телдә дәшсәм генә туган җирем мине аңлар. Туган телдә дәшсәм генә туган җирем мине аңлар. Бір 1967 елның августында Мәскәүгә барып, инде ничә еллар хыялланып йөргән атаклы уку йортының Максим Горький исемендәге әдәбият институтының 1-нче курсына кердем. Мәскәү котышкыч зур. Мин анда кечкенә йомышка кебек халык ташкыны арасында агып бөтерелеп йөрим. Үземә үзем урын таба алмыйм. Шулай каңгырап йөри торгач, көннәрдән бер көнне Казандагы дусларга, о сәлам, туганнарга хат салырга дип Кремль янындагы үзәк телеграфка килдем. Хат язып торганда, минем янга 7 яшьле бер кыз килеп басты. Нидер сизенеп күтәрелеп карасам, Молодой человек. Ой, Разил, Гәүһәр! Гәүһәр! Мин кияүгә чыктым бит. Казан университетында укыганда 1-нче курста кияүгә чыгып, Мәскәүгә күчеп киткән иде. Гәүһәр мине октябрь бәйрәменә кунакка чакырды, ире Әнвәр белән таныштырырга, аш студентны татар пәрәмәше белән сыйларга вәгъдә итте. Аларның Мәскәү елгасы буенда урнашкан фатирларының бусагасын атлап кергән көн, тормышымның иң зур бусагасын атлау буласын билгеле, мин ул вакытта әле белми идем. Таяр кыймас кына мине стәл янына барып утырткач, әле мине кунаклар белән таныштыра башладылар. Исәнмесез. Исәнмесез. Здрасте. Здрасте. Разил Валиев, булачак шагыйрь, здравствуйте. Утыр инде. Синең монда сүзең юк, син пантомима гына. Каршыда утырган, шактый вакар кыяфәтле, әмма чын татарча мөлаем йөзле Мөгазима апа, Үзбәкстанның Маргелан. Әйе, Маргелан шәһәреннән килгән икән. Янәшәсендә йылышып утырган, йөзеннән сабыйлат төсмерләрдә чыгып бетмәгән кеше кызга Гәүһәр Алла, пәрәмәчләрдән сыйлан инде. Алла дип эндәште. Аның үзендә монда Мәскәү шәләтеп. Эй, рәхмәт, Галя. Галя? Соң русча Галя була бит инде, әйе. Танышып беткәч, Алланың исеме Олия, миңа шикәр генә алып бир әле. Алия булып чыкты. Ашап ішіп туйгач, мин кайтырга җыена башладым. Гәүһәрнең кысан фатирында Алиягә урын җитмәгәндер. Ул да кайтырга ниятләде. Кайсы якка кайтасыз? Добролюбов урамно.
Диде. Ни ғажап, аларның тулай тұрағы менекі білән янәшәдә икән лә баса. 8 миллион кеше яшәгән шәһәрдә элекеге курс ташыңны шыратуны, аларга кунакка килгән кызың синең белән күршедә яшәвен, язмыш шаяртуы димичә нәрсә дисең инде тагын. Минем ул вакытта Бальзак иҗаты белән җинләнеп йөргән көннәрем иде. Алияданың шактыгын әсәрләрен укыган икән, ел буе Бальзак геройлары турында, француз әдәбияты турында сөйләшеп кайттык. Ә инде Бальзакта, Бальзак геройларынан, мәхәббәт маҗараларына бер генә адым кала. Икенче көнгә безнең Тулайтракта Евгений Евтушенко кичәсе булырга тиеш иде. Мин Алияны шул кичәгә чакырып, Тулайтрак ишек төбендә моңсу гына саубуллашты. Ул кистереп җавап бирмәде. Җай чыкса, килермен? Диде. Ey de resim Yasimeli, bulsan bir kızık, tumanı ak kağız bulur, yangırı sızık. Onları seni yasarmın, yangır astında, benim yanga aşığasın ak tuman aşağı. Göz yasarmın, senger bu yağı tabalsana gel, çünkü senin gözlerin sağıştay senger. Tım kalır mı? Güzelerinde gürgeş yaşlar. Şul şağında, yüreğimde yaşınlar yaşlar. Min аны икеләнә Тулайтракның ишек төбендә көттем. Үзбәкстанның иссе һавасында пешеп өлгергән йөзем кызының авылдан көчкә качып кутылган бәрәңге малае белән аралашасы, якынайысы килүенә минем аз гына да өметем юк иде. Ә ул Исәнмесез? килде! Тулайтракта яңгыраган шигырьләрне безнең кебек йотлып тыңлаваның рус шигъриятеннән шактый хәбәрдар булуы мине бөтенләй иретеп җибәрде. Кичә кич троллейбуста башланган әңгәмә бүген безнең бүлмәдә дәвам итте. Шулай итеп безнең танышып, якынайышып китүебезгә Бальзак белән Евтушенко. сәбәпче булды. Шул көннән, шул мизгелдән башлап безнең язмыш елгалары кушылып бергә ага башлады. Яхшыдырмы ул, ямандырмы ул белмим. Ләкин минем һәммә җирдә ашыга, кабалана торган гадәтем бар. Алия белән танышуга берничә атна үткәч, без инде гаилә корып бергә яши дә башладык. Мин Бурят шәһәре намҗил костюмын киеп, Алия Рим мапасыннан 2 размерга зуррак туфли алып, аның ишенә кыягаз дөңгечләп, ЗАГСка киттек. Язылышып кайткач, Тулайтракның 5-нче катында 4 кеше гөрләтеп туй ясадык. Алия тәмле итеп пылау пешергән иде, мин кибеттән шампан белән коньяк алып кердем. Мин ул көнне әлеге гамәлемнең тормышымдагы иң зур вакыйга буласын белми дә аңламый идем дә. Без таң атканчы җырладык, биедек, шаярдык, көлдек. Аннан мин шактый вакыт мәхәббәт исереклегеннән айный алмыйча әсәрләнеп йөрдем. Yazlar kebek yanıp
ныклы җиргә төшеп, тормыш мәшәкатьләре белән күзгә-күз очрашкач, дөнья үзе безнең белән уйный, безнең белән усал итеп шаяра башлады. Өйләнешеп бергә яши башлагач, мин Алиягә багышлап Вәгъдә исемле шигырь яздым. Öjümah vəqdə itmim sina, bik taralı şiklərim. Бар байлығым, şiirlərim, hem de kara hikmegim. Көкні bir almam sina, Yıldızsız da itmemin, ayını bütün kiyi saklap, sine ahırı kütkenmin. şadlıklarım tulu kiliş, kaygımna da tükmedim. Yırtım tebenek bulsa da, büyük eli küklerim. Belki bəxtli bulmazsın. Bəxitsiz de itmemin, Öjümah vəqdə itmim sina. temuhka da kürtmemin. Yaşay başladık şulay. İkinci kursta okuganda kızımız dünyaya geldi. Kızımızga şun Tatarşa bolsun deyip Suyinbike ismi kuşarga niyetledik. Moskva Zaksındagi isimler kitabında onda isim yok eken. Kazanға Til Edebiyat һәм Сәнгать институтына татарларда шундый исем барлыгын рассауларын сұрап хат яздым. Минем гызырымны балачага шаяру дип аңладылармы, әллә башка сәбәп беләнме? Белмим, җавап язуны кирәк санамадылар. Көтүп тә Казаннан хәбәр килмәгәч, Владимир Ильич Ленин исемендәге иң зур китапханәгә барып, шундагы 20 миллион китап арасыннан татар тарихына туры килгәннәрен эзләп таптым да, Сuyinбикә Ханбикә исеме кергәннәрен сайлап, ЗАГСка чаптым. Ләкин бу юлы да мине бик төксе каршы алдылар. Чөнки китапларның берсендә ул исем Сuyinбикә дип бирелсә, икенчесендә Сuyinбикә, өченчесендә Suyinбикә дип әллә ничә төрле бирелгән иде. ЗАГС хезмәткәре китапларны кире миңа бирде дә, башын аскаеп нидер язуын дәвам итте. Шул чак минем күңелем тулды. Кычагымдагы китапларны ташлап чыгып йөгрәсем килде. Әллә бишектәге исемсез кызымнымы? Әллә үземнеме? Әллә кимсетелгән хукуксыз халкымнымы кызганып, күзләремнән кайнар яшьләр тәгәрәде. Минем тыртыштай басып торуым аптыраган ханым башын күтәреп карады да, теш аралаш кына Упрямый татарин. дип куйды. На! Берничә секундтан инде мин Мәскәүгә, бөтен дөньяга булган рәнҗүемне онытып, Сuyinбикәле таныклык белән тулай тракка очып кайта идем. Бәхетең мөлдерәп торганда, очрасам бәхет юлында. Онытма бәхетләр кирәген, туачак кызыңа улына. Гашыйклар күр дисәм юлымда күңелем, көнләшә кызыга бар булган уйлаган хисләрем. Туачак улыма кызыма. Гашыйклар күр дисәм юлымда күңелем, көнләшә кызыга бар булган уйлаган хисләрем. Туачак улыма кызыма. Аңласа әгәр ул җанымны, күтәреп йөртергән кулына, җанымны урталай бүләрмен, туачак кызыма, улыма. Гомернең иң матур мизгеле яр белән бергәләп узыла. Ник яшим дөньяда булмаса, туачак улымда, кызымда. Гомернең иң матур мизгеле яр белән бергәләп узыла. Ник яшим дөньяда булмаса, туачак улымда, кызымда.
Кай вакытта миннән син бәхетлеме дип сорыйлар. Ә минем бәхет турындагы уйларым аларга бераз сәеррәк булып тоела. Чөнки мин кешене бер вакытта, менә бүген, шушы вакытта, шушы мизгелдә бәхетледер дип санамыйм. Минемчә бәхет ул үткәндә яисә киләчәктә генә була ала. Бәхет ул үткәндәге кадерле мизгелләрне сагына алуда. Бәхет ул киләчәктәге син ирешәсе уңышларда, син ачасы ачышларда, шулар хакында хыялланып, татлы хисләргә бирелә алуда. Ә бүгенге бәхет ул бәхет түгел, ә ләззәтле минутлар, вакытлы рәхәтләр генә. Kıya taşka minip şiir yazdım. Bu şiirim bәхет turunda. Huzurlanıp tauda basıp duram. Bulutlarga başım vurunam. Şundy yakın mina bar kişiler. Tuğan yağım gibi keng cihan. Taşlap gitken yarım geri kayıttı. Kollarına al su gülciğin. İnlerine şatlık yigitiyep, sizilmide öte ay yıllar. Üzenlerde iller suğuşmular, suğuş oynay molaylar. Oyunşıklar tizip şul molaylar, meydanlarda yasi paratlar. Dengizlerin yazgı da şu suı, bata onda kağız karaplar. Kişler jitse kulga kul tutuşup, eğlen beylen oynay devletler. Bar kişiler şunday keng köngülli, bar kişiler şunday eybetler. Huzurlanıp tauda basıp duram, bulutlarga başım vurunam. Hıyalarga minmey anlamazsın bu şiiri bәхет turunda. Кеше якты дөньяга ни өчен килә? Билгеле инде. Яшәү өчен, тормыш итү өчен диярсез. Ә нәрсә соң ул яшәү? Нәрсә соң ул тормыш итү? Яшәү ул Көрәш. тормыш ул игелекле гамәлләр кылу. Яшәү ул Мәхәббәт. тормыш ул дөньяны Яхшы якка үзгәртергә омтылу. үзеңнән соң якты хатирәләр калдырудыр. Дөрес. Әйем. Кеше җиргә бер генә данада яратыла. Һәр кеше җирдә бердән-бер. Менә шушы бердән-бер гомереңне, бердән-бер язмыш юлыңны ничек узасың? Юлдагы киртәләрне ничек җиңеп чыгасың? Шуларга карап гавам сиңа бәя бирә. Шул бәя синең рухыңа мәңгелек юлдаш була. Кеше үзенең мәңгелек түгеллеген качандыр бакыйлыкка күчәсен яхшы аңлый, ләкин гомере буе үләм дип түгел, ә яшим дип яши. Яшисе килү хисе, язмыш юлларын узганда аңа ышаныч, куәт бирә. Шул хис аны үлемнән көчлерәк итә. Ә көчле кеше үлемнән курыкмый. Чөнки ул үзе башлаган эшне кемнеңдер дәвам итүенә ышана. Чөнки ул үзеннән соң да тормышның шулай матур булачагын белеп, аңлап тора. Олы юлга чыккан чакта дәштәге илгә, әйдә безнең белән билге ярым бергә. Туган якның бар моңнары безнең күңелдә, җырлый хәле җырлый мәңге җырлый бүгендә. Туган якның бар моңнары безнең күңелдә, җырлый хәле җырлый мәңге җырлый бүгендә. Туганнары белән ирек кагылды җанга, мин мәңгегә монда диде агамаганда. Туган якның бар моңнары безнең күңелдә, җырлый хәле җырлый мәңге җырлый бүгендә. Туган якның бар моңнары безнең күңелдә, җырлый хәле
жырлык мәңге жырлык бүгінде. Сөйімбике манарасын дәштік біз юлға, ләкин біздің белән юлға шықмады ұлда. Туған яқның бар мұңнары біздің көңілдә, жырлык әлі жырлык мәңге жырлык бүгінде. Туған яқның бар мұңнары біздің көңілдә, жырлык әлі жырлык мәңге жырлык бүгінде. Жырлык әлі жырлык мәңге жырлык бүгінде. Şenşe mertebe asırlar kitabın aktarda Öpmey yav soğuşlar arkalı Sinçin hep şekansın vatana Utlarga kerdiler Tiki sen bulsan deyip, tiki sen bulsan deyip Tiki sen bulsan deyip bu vatanım Tiki sen bulsan deyip, tiki sen bulsan deyip Tiki sen bulsan deyip vatanım İlimnin hujası bulganға Jirgen basıp atladım Köşeler küterdi vatanına Köşeni küterdi vatana Söz koysa balıktan dizene Satırlar utlarga kerdiler
Hürmetli tomoshachilarimiz, Татарстанның халық шагыйры, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты Разил Вәлиевка 70 яшь тулуга багышланган тантаналы кичәбезнең икенчелешен башлыйбыз. Җыр дөньясы. Кайчан ничек башланып китте соң әле ул Разил Вәлиевның сихри җыр дөньясы? Мине җыр дөньясына җитәкләп алып кергән кешеләрнең беренчесе бөек җырчыбыз Илһам Шакиров булса, икенчесе әдәбият институтындагы иҗат семинары җитәкчем, бик күп җырлар авторы Лев Ашанин дип искә ала. 1968 ел. Мин институтның беренче курсында укыйдым. Утырам шулай тулак торай бүлмәсендә. Бер заман ишек шакыдылар. Ачсам, шак каттым. Илһам Шакиров үзе басып тора. Разил дигән егет син буласыңмы? Әйе дим, кирегез. Эшкә узыгыз Илһам абый. Кирип тормыйм, вакытым юк ди. Мин Мәскәүгә Мелодия ширкәтенә пластинка яздырырга килгән идем. Анда 8 җыр булачак. 7сенең көе дә, сүзләре дә бар. Ә менә 8нчесе халык көе. Әмма сүзләренең рәте юк. Син шул көйгә сүзләр язып бирмәссеңме икән? Күпме вакыт бирәсез? 1 аймы, 2 аймы? Энекәш, мине аста такси көтеп тора. Хәзер бер җиргә барып киләм дә, сәгать ярымнан монда булам. Шул арада язып, машинкада бастырып куйсаң иде. Ничек язганымны хәтерләмим, әмма инде сәгать ярымнан шигыремне язып мин урамда Илһам абыйның үзен көтеп тора идем. Шулай итеп, Дулкын дигән беренче җырым менә шулай дөньяга пәйда булды.
Разил Валиевның Татарстан Язучылар Берлеге белән якынрак танышуы эт кыяшыннан башлана. Дөресрәге, Язучылар Берлеге идарәсенең киңәйтелгән утырышында аның эт кыяшы дип исемле беренче повестен тикшерәләр. Күпләрне повестьның кинаялы исеме куркыта. Юлбашчыларны кояшка тиңләп әсәрләр иҗат ителгән бер дәвердә кояш белән этне янәшә китереп куй әле. Кара әсәр язган, советшин барлыгын дөрес тасвирламаган, жестокий талант дип бәялиләр әсәрне утырышта. Повесть бары тик 20 елдан соң гына дөнья күрә. Разил Вәлиевның Язучылар Берлеге тарихы белән бәйле якты хатирәләре бихисап. Чөнки ул башта Чаллы язучылар оешмасын җитәкли, соңрак Татарстан Язучылар Берлеге рәисе урынбасары вазифасын башкара. Хәзер аның идарә әгъзасы булып тора. Бүгенге кичәгә Разил Вәлиевның шатлык куанычларын уртаклашып, аның каләмдәшләре дә килде. Сүз Язучылар Берлеге рәисе танылган драматург һәм прозаик Данил Салиховка бирелә. Рәхим итегез. Xayrlı kiş, hürmetli şehrimiz konakları, hürmetli Razil İsmail ula. Şair, yazıcı, dramaturg, devlet hem cemaat işliklisi Razil Valiyev, içtimai siyasi turmuşumuzda ko'rinekli o'rin tutgan şahıslarımızın birisi. Parlament işliklisi bularak, Respublikamızda millet turmuşunun medeniyet hem megarib ülkesinin barlık fundamental meseleleri onun aktif katnaşında hal etile. Razil Valiyev talantlı, obrazlı, fikirli turgan şair. Şiirge solgan fikirlerinin kıyılığı, suretlev şaralarının türlüğü, duygularının halk duygusuna yakınlığı, onun eserlerinin kıymetin tağında arttıra, alarga bunge Tatar şiiriyetinin altın fontuna kırtıu hukukun biri. Ejirları Tatar sanatının en matur örnekleri bulup tura. Razil Valiyev, canı təni bilen tuğan tilimiz, medeniyetimiz, gırıf gadetlerimizni saklav için tırışıp, milletke fidakarlarca hizmet etüşe cemaat şeklisi. Onun başlangıcı bilen uyuşturulgan, Jem fonda başkargan bik köp izge gameller tarihta öz beyesin alacak. Razil İsmail ula nindigine derecelerge erişse de, öz yedin saklap kalalgan, kişiler bilen mahallemede özgermegen şahıslarının birisi. Ukreginde tungan kungullarını jalatırlık, uşağı baranın, ol uşakna koynar his, igelikli yürek dürlete, biz şul uşakna uzak yıllar yanıvın tilimiz. Tataristan Respublikası Prezidenti Rüstem Nurgali ula Minnihanov. Alkışlar aslında Razil İsmail sizni sahneye çağırabız. Мен 1947 yıl Şiremet rayonunun Taşlık avlunda dünyaya bala tuğa. İsmail abzay düşebine dal bir şey kasa. Tahir apa sabayın ak bilevge bilep bişikke sala. Birinci bulup sabayının avazı dünyaya avaz sala. Ol avaz yıllar aşa halkımızın kungline kirip 70 yıldan soң Tataristan'ın halk şairi bulup siznin aldığınızda basıp tura. Hürmetli tuğanım,
Hürmetli milletimnin ulu. Sine Tataristan Yazıcılar Birliği, onun idaresi isiminden şen көңілден kutlayız. Sine dünyaya getirgen, onun Tahir Apa bilen, İsmail Abziga tübençilik bilen başlayabız. Bizning bugün silegen sözlerimiz, sizge tilegen tileklerimiz, Xudoy Teala'dan olarga dua bulup barıp irsin. Razil İsmailiş, siz indi parlamentda, bizning devlet sabitinde medeniyetini de, edebiyatını da, sanatını da bilegen, milletini de bilegen komitetini uzak yıllar jitekleysiz. Әлі беріге dinde келіп қошылырға мүмкін, оны да siz моторығына иттіріп, алға сүрелі тұрған кіші, рұқсат етігіз сіздің башығызға милләтіміздің түбәтейін кегіртірге. Олағызға диспі тағырға. Aldığızға namazlıq жайырға. Қолығызға Құр'ан тұттырға. Hem biride oturgan, mında kilmegen kalemdaş dostlarının yazılgan istelik bulegin tapşırırga. Rahmet ihtibarınız için. Rahmet sizge. Razil efendi. Şulay yok sizge tağı bir kutlav xатын okup keterge ruxsat etiniz. Bu bizning Tataristan Respublikasının birinci prezidentinden kelgen xat. Hürmetli Razil İsmail'oğlu, sizni ko'p yillik adabiy, ijtimoiy siyosiy ishchanligi, xalqimiz manfaatlarida qilingan izgilikli amalları, yuqori shi'riyati, mungli dardli jirlari, qiziqli sahna tomoshalari bilan millatimizning o'tkanin ulug'lab, hozirgisini qo'yg'irtib, loyiqli kelajak tuzuga aydovchi ting'isiz qalam iyasin 70 yoshlik yubileyingiz bilan ixlos ko'ngildan qutlayim. Xalqimizning darajasini ko'taruv, milliy yashayimizni saqlaw haqına qo'ygan ulug' xizmatingiz uchun zo'r rahmatimizni qabul etiniz. Sizge alga tabada oңышlar yoldaş bolsun, sağ selamet bulağız, işlegen işleriniz şatlık hem көңіл tanışlığa getirsin. Kutlav sizimle məğlum şehrinizin birer özgertilgen özüge bilen tigalisim kile. Bu yollar sizning özügizning tugil, her barşabızның gumumen milletimizning asılın şağıldıra kibik. Tatar atlı bik zor bir kıydığa biz. Maturlık var bizde, batırlık. Күп мәтірішсаң да, болмай бізні hayat dengizinde batırıp. Tataristan Respublikasının birinci prezidenti Mintimir Şeripulu Şaymiyev. Ак пароход
Akşarlaklar cırlıyor bizning kuyga. Ak paraxod eşeğir ağ el gezerge. Ak paraxod mengilikka ak paraxod alıp gider. Ak paraxod eşeğir ağ el gezerge. Ak paraxod alıp paraxod dengizlerge. Дулкын ярбак пароход килә, серләреңне дулкыннарга сөйлә. Ак пароход акыйлар бүләк итә, ак пароход алып китә, ак пароход бәхетләргә. Ак пароход акыйлар бүләк итә, ак пароход ак бәхеткә, ак пароход алып китә. Ак бәхеткә, ак пароход алып китә. Ак бәхеткә, ак пароход алып китә. Бүгінгі тантанабызның офықларын кеңейтіп, түрлі қайдығалардан да қонақларыбыз келді. Қазір зор хөрмәт белән мин сәхнә түренә Алтайдан килгән қонақларыбызны шакырасым килә. Күренекле шагыйрь, Алтайның халык язучысы, Разил Вәлиевнең якын дусты, институттагы сабакташы Брантой Бедюров, шагыйрь драматург Россия Дәүләт Думасы депутаты Диман Белеков һәм Саха-Якутия Республикасының дәүләт киңәшчесе, Россиянең халык артисты Андрей Борисов. Рәхим итегез. Қадірлі достар, көрметлі туғандар, біздің ақты жүректен яратқан қарындаш Разил, біз бүгін Алтайдан келдік. Саха-Якутиядан келдік. Көк түріктердің туған ерінің, күлтегін, тоны көк білге қаған басқан ерінің Разил Сәге көп-көп, зур-зур сәлем екілдік. Эсен екілдік. Разил Валеев для нас не только большой поэт великого татарского народа, но и сей многонациональной России. И Разил Исмагилович воплощает в себе редкий дар, редкое сочетание, исходящее из традиций Древнего Востока, поэта и политика. Это редкий дар. Я сегодня также представляю Комитет Государственной Думы по делам евразийской интеграции СНГ и связям с отечественниками. Имею честь, Разил Исмагилович, вручить от нашего Комитета Государственной Думы приветствие по случаю твоего 70-летия. Прими, пожалуйста. Также хочу вручить древнеалтайский, а значит древнетатарский сосуд, из которого мы в течение тысячелетий со времен тюркского каганата вместе пили айран
и прошагали по всей Евразии. Ребят. Алын yolun açık, arı bulsun, sırtında yolun bek zor bulsun. Рахмат. У нас, у якутов, саха, аланхасуты, поющие эпос, говорят и поют 3 дня и 3 ночи безостановочно. Поэтому, когда встречаются два друга, то они друг другу говорят: так хочется много сказать, давай лучше помолчим. И в этом молчании много-много говорится. Я от имени народа Саха, от главы республики Егора Афанасьевича Борисова хочу вручить... Где? Чорон. Этот чорон, на самом деле, он деревянный. Ну сейчас современный другой стал. Сосуд, кумыс здесь пьют. В свое время сын татарского царя Эллей-Батур, его отца звали Татар Тайман. Он является прародителем народа Саха по легенде. Он создал культуру, привез великую нашу религию тенгрианство, кумыс налил, чорон создал и великий праздник Исех организовал, такой же, как Сабантуй, только кумысный праздник. Я от имени народа, от имени главы, Разиль, приглашаю, вручаю этот чорон и приглашаю летом на этот праздник Исех. Там будут звучать твои стихи на якутском, на русском и, наверное, на татарском тоже, потому что много татаров у нас вручают. Esenmesiz, isenmesiz. Büyük Tatar tuğanlarım, şağır ipteşlerim. Ben sizni ak yüreğimden, aktu boyumның özümden, Россияның көп milletli yazıcılar birliğinin, Razil Valeyev'nin şağırlığının, yaratıcıların, süyücülerin kutlayayım. Rahim etiniz. Ben orus tilge göçeyim, orusça aytayın. Дорогие сыновья и дочери нашего великого татарского народа, мы прибыли к вам сегодня на этот знаменательный юбилей нашего друга и брата из разных концов нашей великой галактики, нашего континента, которая в средние века была известна под разными названиями, в том числе Великой Татарией. По сути, мы все с вами являемся представителями одного и того же народа, который развивается во времени и пространстве. С чего стоит одна великая республика Саха-Якутия, равная по своим размерам и даже больше всей Западной Европы. Якутские кони донесли потомков татарского царевича Иреляя Батура до Северного Ледовитого океана, от степей Монголии, от гор Алтая, от Великой Китайской стены. Так же, как на запад татарские всадники дошли еще в раннее Средневековье, до Франции нынешней, где разгромили войска Кровавого Рима. И когда я ем татарский козлык, это для меня убедительное доказательство того, что татары живут на этой территории не с 13 века, как повелось, а на 1000 лет раньше. Это описано
античными историками, как оказывается, они, конечно, неверно воспринимали. Я стою сейчас и своим глазам не верю, своим ушам не верю, когда говорят о 70-летии моего друга и брата Разиля Валеева. Я его вижу таким же, каким он был полвека назад, когда мы с ним впервые встретились на Тверском бульваре 25, в центре Москвы, в литературном институте в августе 1967 года, когда сдавали экзамены. С тех пор мы с ним прошли вместе очень большой путь. 5-летний путь. Это более важный был путь, потому что мы в это время сами формировались, сами познавали, сами становились. И Разиль тогда был, по сути, в нашем институте единственный из татар. И он держал большой татарский фронт очень успешно. Разиля любили, уважали представители всех национальностей нашего Советского Союза. Разиль ненавязчиво учил, как это присуще татарам, сам того даже не зная, очень многому. Он усидчиво занимался, и в то же время он читал не только положенную ему литературу, сегодня об этом говорилось в первой части, после он занимался и востоковедением, и тюркологией, и так далее, и так далее. Он заставил нас полюбить свой татарский народ. И сегодня, когда мы говорим по-алтайски, он зашел на сияющую вершину своих 70 лет, он переплыл через 70 бурных потоков, не споткнулся, не упал в реку ни разу. Он преодолел 70 перевалов, и всю жизнь он трудился, работал, уделяя свое драгоценное творческое время и государственной, и национальной деятельности. В то время, полвека назад, совсем другое было отношение к татарам. Разилю было нелегко. Нелегко было отстаивать свой язык, свою литературу, свою культуру и свою национальность. Но благодаря Разилю Валееву очень многие поэты разных курсов, не только нашего курса, они вынесли понимание и любовь к татарскому народу. Это и русские поэты, это и дагестанские, азербайджанские, бурятские, калмыцкие, среднеазиатские наши братья. Все они узнавали Татарстан, татарский народ через Разиля. У Разиля вместе с его верной супругой Алией был очень теплый татарский дом, куда могли всегда зайти, и там был самый лучший, самый чудесный татарский чай. Я помню, когда я на первом курсе приходил, они со своим свояком Радифом пили чай, меня приглашали. Я тогда еще не все понимал в татарском языке. И вдруг я стал все понимать. Благодаря им я стал понимать татарское наречие нашего общего тюрко-татарского языка. Поэтому я мог бы говорить в связи с 70-летием 7 часов подряд, как Фидель Кастро о Разиле Валеева, но регламент не позволяет, поэтому надо вложиться в 7 минут, потому что рассказ о Разиле Валееве – это рассказ и о Татарстане, и о татарском народе, о татарской культуре, и, естественно, о татарской выдающейся литературе. Разиль меня познакомил и с Дертментом, с Нахием Исанбетом, Хади Такташем и с другими великими татарскими поэтами. Это потом, уже с годами, я стал понимать вот это выдающееся значение Разиля Валеева. Мы с ним оказались оба детьми войны, точнее, послевоенными. Его отец, как и мой отец, был фронтовиком. Он рассказывал. И тогда мы еще не знали, что первым над куполом Рейхстага боевой
рабочий флаг победы установил татарин Загитов. Официальная версия была другой. Поэтому, дорогой Разиль, я очень счастлив, что сегодня нахожусь на этой сцене со своими друзьями, братьями, и могу тебе сказать эти слова любви, а в твоем лице ко всему твоему народу. Ты относишься к той замечательной плеяде татарских поэтов и писателей, многие из которых сидят здесь, в этом зале, и вы держите ту славную традицию татарской поэзии. Теперь уже, став старейшиной своей литературе, ты и твои коллеги, друзья, вы являетесь связующим звеном между прошлым и будущим татарской литературы, между новой генерацией, воспитываете, пестуете их. И ты работаешь сегодня не официальный, а творческий вечер, поэтому я не буду говорить о твоей традиции, поэтому хочу вручить вот это очень важный инструмент. Это камчи. Это не только отгонять мух, комаров, на самом деле этим самым отгоняются злые духи. Духи были благосклонны Разилю. В течение 70 лет это были добрые духи. Но чтоб плохие духи не приставали к тебе, я попрошу другого татарина, Андрея Савича, совершить обряд. Дом эре дом, үрүтөр дүгүттен үргүйбетен, алын өттүгүттен аргийбатын, эннигер көкөк өннүн, былыргы бұл жауктақ жыл бұраман мындатыгар, татарымық, тулу, поэтыгар, Разиль Валиевка, уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Жүз жаш жажа, жүгірік атқа мініп жүр. Gün sayın şile basıp avlı başına çıkar. Gün sayın şile basıp avlı başına çıkar. Götümedi ürter kızlar, anın tümeli şu var. Yağmur tüger küz yaşlar, kızının irinin yuvar. Yağmur tüger küz yaşlar, kızının irinin yuvar. Bunu da yollar, sulu da yollar, Fatih şani şıkışıdan, Ağda yige düşürler.
Разил Вәлиев тыйнак, ипле, ашык фикерле, шын дуслыкка тугры шәхес. Ул гомерне, тормышны, кешеләрне яратып яшый. Кая гына барса да үзенә яңа дуслар таба. Менә юбилей уңайыннан дөньяның күп кенә кыйтгаларыннан килгән котлау телеграммаларда шуның ашык мисалы. Разил Курдаш, сезне юбилейгез белән ихлас күңелдән котларга рөхсәт итегез. Сез 70 яшыгызга туган халкыбызның сөекле улы, танылган әдип һәм сәясәтче булып кирдегез. Шигырьләрегезне сыкланып тыңлыйлар, җырларыгызны яратып җырлыйлар. Татар халкының киләчәге хакындагы фикерләрегез безнең күңел түрендә урын ала. 70 яшенә җиткән кешенең менә шушы халәте үзе зур бәхет бит ул. Казакстан Республикасы Алматы шәһәре татар җәмгыяте әгъзалары. Хәзер юбилейны котлар өчен сәхнәгә Татарстан рәссамнар берлеге рәисе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Зөфәр Фуат улы Гыймаевны чакырабыз. Хөрмәтле Разил абый, зур хөрмәт белән, ихтирам белән сезне бу портретымны бүләк итәм сезгә. 4 ярым ай эшләдем. Разил абый, менә бу дипломны сезгә, менә бу картинамны бүләк итәм. Тапшырам белән бүләк итәм. Нәҗип Нәккаш, Рәссамнар берлеге әгъзасы. Мин дә кудларга килдем, чөнки Разил Вәлиев, Разил әфәнде безнең татар рәссамнарына һәр вакыт хәер-хаклы, теләктәш, һәм безне күзәтеп тора, һәм безгә дәрт, энергия биреп тора. Менә Разил, син 70-не тутырып 80-гә аяк бастың, 80-гә таба аяк атлап бара башладың, һәм Аллаһы Тәгаләгә якыная барасың. Улы гайган сайын кеше Аллаһы Тәгалә якыная. Һәм менә Аллаһы Тәгаләгә якынайтуда иң зур җитәкче ул Коръән. Һәм менә мин сиңа Коръән аятын алып килдем. Синең туры җитәкчең булсын дип. Алхамдулилlah.
Бишек җыры. Разил Вәлиевнең җыр моңа тартылуы мөгаен әнкәсенең бишек җырларыннан башлангандыр. Әллә шуңамы аның иҗатында туган як, туган җир хисләре аерым бер моң белән эретелгән. Бүген Разил Вәлиевнең гомер бәйрәменә туган җиреннән якташлары да килде. Якташлары исеменнән сүз Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының Түбән Кама районы җирле бүлекчәсе җитәкчесе Рөстәм Мәҗит улы Ганиевка Һәм Түбән Кама районы хакимияте башлыгы урынбасары Далгат Казина Эльвира Рәфкать кызына бирелә. Рәхим итегез. Кадерле дуслар, хөрмәтле Разил Исмагилович, 2017 ел Рәсәйдә, Татарстанда экология елы булып кабул ителде. Безнең Түбән Камада 2017 ел Разил Вәлиев елы булып әйтергә була. Чөнки ел башыннан ук балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, китапханәләрендә төрле кичәләр, конкурслар, викториналар оештырылды. Барысы да алар Разил Исмагиловичка багышланган иде. Инде азактан бу күп мероприятияларны йомгаклап, Түбән Каманың иң зур залында, халык иҗат йортында без Түбән Каманың Энҗе бөртеге җидегән шишмә кичәсен Разил абыйга багышладык. Ул кичәдә бик күп җылы сүзләр әйтелде. Теләкләребез җиткерелде. Аларны кабатлап тормыйм. Разил Исмагилович, без сезне белән горурланабыз. Сез безнең якташыбыз, сез безнең депутатыбыз. Без инде ничә еллар сезне республикабызның Дәүләт Советына депутат итеп сайлыйбыз. Сез безнең туганыбыз, сез безнең Казанда үз кешебез. Разил Исмагилович, сезгә алдагы көннәрдә озын гомер, шиксез бәхет, ныклы сәламәтлек, иҗатыгызда уңышлар телибез. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләребез, казанлыларыбыз һәм шушы кичәнең хуҗасы, күрешебез, авылдашыбыз, якташыбыз, хөрмәтле Разил Исмагил улы Вәлиев. Рөхсәт итегез, без инде Эльвировкатны әйтеп китте. Без сезгә килдек монда казанлыларга баш иеп рәхмәт әйтергә. Безнең якташыбызны шушлай итеп зал тутырып, аны зурлаганыгыз өчен, аның иҗатына сокланып баш игәнегез өчен без шуңа килдек рәхмәт әйтергә. Зур-зур рәхмәтләребезне белдерәбез, кимең аша безнең гармончыларыбыз белән бергә. Инде шушы кичәне матур итеп оештырган өчен артистларга, Камал театры хуҗаларына һәм барсасына рәхмәт әйтеп, шушы мәчет рәсемен алып килдек. Аны безнең халык рәссамы Илдус Муртазин ясады. Бу мәчет урынында иске мәчет иде. Аны ремонтлауда Разил Исмагилович опять зур өлеш кертте. Инде жаңа бина төзегәндә шул хәтле зур көчен куйды. Шуның өчен бу кичәне хәтерләтеп, шушы Камал театры бинасында шушы мәчет рәсеме эленеп торса, инде кабат-кабат килгән монда казанлылар шуны күреп, шушы кичәнең сәхифәсен, матурлыгын искә алып, һәм безне Түбән Камаларны, авылдашларны тоже искә алырсыз дип өметләнеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Исән-имин булып бергә тату иттереп, шушлай иттереп үзебезнең шәхесләр белән горурлансак, безнең халкыбыз белән горурланабыз дигән сүз. Рәхмәт сезгә. Исән-имин булыгыз. Инде бу чәчәкләрне без аның хатанына Алия ханымга бирәбез һәм Разил Исмагиловичка. Рәхмәт. Җылы теләкләрегез, хисле сүзләрегез өчен рәхмәт яусын. Хөрмәтле тамашачылар, ышанасызмы, юкмы икән? Җыр моңа бай туган авылы Ташлыкта 200 йортлы авылда 57 баянчы гармунчы бар. Һәм аларның бер дистәсе бүген авылдашларын котларга дип Казанга килделәр.
Minim artıktan olması kal. Sinede uyuyup durasın ömür. Minim arttan olması kal. Şahtalarga minnet düşerimin jarlap ömür gizerimin şol eğer yüreğim bir kez sarılsam, bir kez sarılayısam nişelerdim. Eğer yüreğim bir kez sarılsam, bir kez sarılayısam nişelersin. Aferin. Şınlap da Razil Efendi'nin doğan yağından büyük köp talatlı шығышлар çıkan. Olmaz Hamzin indi siz barağızda tanıgansızdır. Yaratıp tınladığınız hele şunun bilen birge Toqay Premiyası laureatı tanılgan ressam Ahsan Fathidinov da var. Şulay yok yazışı Zülfet Hakim, Munşa Taşı Satirik Teatrı jetekçisi Gamil Esxadullah hem başkalar. Hazır sahnege Razil Valiyev'nin yaqtaşın Tatarstanның халық артисті Рафаэль Сахабиевны шақырабыз. Çıktım iniş boyuna, suda tallar kuyuna. Sen de bugün tal yanına gelirsin kökte yılan. Ah inişine, kalbimle minem beleş. Sen dingizinin kuşağında, min talda yalnız geliş. Ah inişine, kalbimle minem beleş. Sen dingizinin kuşağında, min talda yalnız geliş. Мұңлы iniş ağışı, talda süyü sağışı. Sağışlı tal boylarında күнне yarlar kavuştu. Ah inişine, kalbimle minem beleş. Sen dingizinin kuşağında, min talda yalnız geliş. Ah inişine, kalbimle minem beleş. Sen dingizinin kuşağında, min talda yalnız geliş. İniş
boyu dalgına, kuşağına algına. Dallar kalayını şağa, deniz yakına. Ah şine şine, halimden inem beleş. Sen dengizning kuşağında, min haman yalnız geliş. Ah şine şine, halimden inem beleş. Sen dengizning kuşağında, min talbay yalnız geliş. Şine, halimden inem beleş. Senin yüzünün kuşağında, min dalday yalnız geliş. Ahir şine, halimden inem beleş. Senin yüzünün kuşağında, min haman yalnız geliş. Senin yüzünün kuşağında, min haman yalnız geliş. İniş. Жыршы шағира Гүлшат Зайнашева да Разил Валиев ижадына сықлануын білдіріп, былай деп язған еді. Аның жырларында үз язмышы белән бергә туган ил, ватан, халык язмышы. Ул кеше күңеленең иң саф, иң изге хисләрен халыкчаңның белән үрелдереп бирә. Саф мәхәббәт, шын сөю, тугрылык, дуслык аның мәхәббәт жырларының төп идеалы. Şatıra yazmışım avazı, aylarına iltesiz yolları. Aşkına altı yaş ardından, bəxtə susagan yıllarım. Uçradı bəxtli yoldaşlar, İşittim vəğdələr yalğanlar. Hislərim yıldızlı işlərim, məngəgə avulda qalğanlar. Yarım xəyalım ardından, dünyanı mən qabat duradım. Görmişə, sizmişə uzğanmır, birinci məhəbbət uğramır. Şakıra yazmışım avazı, dünyanı men qabat uradım. Kabul et, men qaytam yanadan, birinci məhəbbət uğramır. Yarım xəyalım ardından, dünyanı men qabat uradım. Kabul et, men qaytam yanadan, birinci məhəbbət uğramır.
koydum yanadan birinci merhamet duramı yarım hayalım ardından dünyamda men kaba duradım kabul et men koydum yanadan birinci merhamet duramı kabul et men koydum yanadan birinci merhamet duramı birinci merhamet duramı birinci merhamet uğramı Әйе, ижад кичәсе ул әле гаилә бәйрәмиде. Разил Вәлиевнең кызы Сөембикә, анаклары Җәмилә белән Камилә һәм туганнары да бүгенге матур бәйрәмнең шаһитләре. Разил Вәлиев медицина фәннәре кандидаты Алия ханым белән иң таянып 50 ел гомерен узды. Ул аның тормыш юлдашы да, гаилә учагын саклаучысы да, рухи таянычы да, бик күп әсәрләр иҗат итәргә рухландырган илһамчысы да. Алар бу тормышның борчу мәшәкатьләрендә, шатлык куанычларында бергә кичерәләр. Һәм бу чәчәкләр сезгә, Алия ханым, Разил әфәнде белән бергә балаларыгызның, анакларыгызның бәхетен тыеп, күреп, озак еллар бергә яшәргә язсын.
Әйе, шындап та. Сібірдәме, Уралар яғындамы, Хельсинкидамы яйсе Түркиядамы, Австралия яйсе Америкадамы, татар яшәгән һәр кыйтгада Разил Вәлиев җырлар яңгырый. Разил Вәлиевнең бүгенге шатлык, куанычлары белән бөтен дөнья буйлап сибелгән татарлар да уртаклаша. Төркиянең Стамбул шәһәрендә яшәүче хөрмәтле милләттәшебез, күренекле галим профессор Надир Дәүләт тә үзенең видео кытлавын җибәрде. Игътибар экранга. Tugan'ın Razil Efendi bilen uçraşığımızga 27 yıl tuttu. Bu yıllar benim gözümden kino lentaları gibi uzun gitti. Biz birge baytak işler başkardık deyip aytalım. İnkiminde ol benim 3 kitabımla basıp çıkardı. Biz Milli Kitaphane'de anın bölmesinde Tatar ziyalıları bilen uçraştık. Görüştük, meslehatleştik. Tatar için kaygırdık. Hem şu kaygı, hasret Razil Efendi'nin bütün ömrünü kapladı. Şu 27 yıl içinde ben Razil Efendi'nin işkendiklerini küzetip vardım. O Tatarca söylüyor, Tatarca anlatıklarıydı, Tatarca kitaplar çıkaran, Tatarca şiirler yaza, barlık eşi Tatarlık durumundakınaydı. İl içinde de, çit illerde de gel Tatarını vekillik etti. Bu yağı bilen o Tatarının simvoluna evrildi. Eğer de Kileçek'te bu ağır şartlarda Tatarlık için kim işledi desek, şimdi bir isimlik düzülse, şiksiz Razil Efendi şu isimlikten aldığını urununda cer alacak. Bana şu kıymetli dostum Razil Efendi'nin jubileyi onay bilen bir nice söz etmekçi bulgan idim. Ana maktalıktığına maksat değil, çımbarlıkını söylevdi. Min Razil Efendi'ne şulay tanıyım, şulay bilem. Şu sebeple de ana Kileçek durmuşunda da umuşlar tileyim, bəxtlər tileyim. Sizge Irak İstanbul'dan Tatar diasporasından küp selamlar. İsen sağ kalırız. Balalar oynaylar, soğuşava uyanır. Soğuş olarga di uyan. Eminim oyanda kaytmışa kalganlar 20 milyon, 20 milyon. Eminim oyanda kaytmışa kalganlar 20 milyon, 20 milyon. Dol kiliş ortaydı, ağardı şeşleri. İşlerin bakmadı, uyanığa alır da terelter idemmiş 20 milyon, 20 milyon. Uyanığa alır da terelter idemmiş 20 milyon, 20 milyon. Yaz gitmiş sıdalar, kan tüsülü şeşekler.
yapmadı yüz boyu. Meydanda ot yana meydanda çiçekler 20 milyon 20 milyon meydanda ot yana meydanda çiçekler 20 milyon 20 milyon meydanda ot yana meydanda çiçekler 20 milyon 20 milyon. Ыршық тартып, әби жебірләді. Ірли-ірлі жырын жырлады. Ян бәйләгән қабам қияш кебек. Ыршық жебін қияш нурлары. Әби, сенің истәлікні нишік кенә инде яңартым. Қолларымда синең серле дисбең. Күз алдымда жылы миш артың. Минем әткәй синең шахтер улың Зур Исмағил аның исеме. Күштәнәшкә жимеш алып қайтқан. Түшләріннән жиған диспіңні. Шул диспіңні тартып ялварғансың, нақ болсын деп шақты тірәуі. Тіләкләрің қабул болған сенің, әлі дә тибә әткәм ерәге. Суғыш келген, шул диспіңні тартып, сені затып аны қалғансың. Күз яшына манма сөзләріңні ишеткән тик яшел намазлык. Әткәй хәзер телевизор қарый. Алланы ул біраз ұнытқан. Тек шулай да сені ұнытмаған. Қабіріңә қайын отыртқан. Күз яшләрің сіңген намазлықны яшіріп қойған сандық түбіне. Искә түшкән сайын алып қарый. Ул қадар үк күфір түгілі. Қолларыма тұтып сірлі диспің, миш артында ойлап отырам. Миш жылый да жылый, әллә инде ішіне қайғы кіріп отырған. Йорт салығыз, уллар үстірігіз, бәхет кірсін дейдің иләргә, насип болсын дейдің туған жерде буразнаға ятып үләргә. Иген шәшмейм, әби, ашуланма, бір жил қуар шунда. Жыр язам. Жыр язу шул қадәрлі ауыр. Жибәрмей ул алса буғаздан. Диспің исән, күрсәң иде, әби, дүния хәзер ничек үзгәргән. Әмин, һаман туғрылыклы сиңа, диспі тезәм, әби, сүзләрдән. Разил Вәлиев
Тукай әйтмешли, куеп куйган шагыйрь гына түгел, ә бик күп әсәрләре театр сәхнәләренә бара торган менә дигән драматург тәле. Аның сәхнә әсәрләре өчен язылган җырлары да озын гомерле булды. Әйдә барыйк кызлар карык музыкаль комедиясеннән Луиза Батыр Болгары иҗат иткән Кышкы учак дигән җырны хәтерләребездә кабат яңартыйк әле. Tağın bir yıl inirlep uzıdır, yazmışım uğramanarı, kaygılarını adaştıra, yana yıl buranları, yana yıl buranları. Yava karlar, yana karlar, yana yılının karı yava, kar üstüne de uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Yava karlar, yana karlar, yana yılının karı yava, kar üstüne de uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Dağın bir yıl şavla buzda, buzdara baba karına, akkar bulu boyuna buşa, yana yıl şarkıları, yana yıl şarkıları. Yana karlar, yana karlar, yana yılının karı yağar, Kar üstüne uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Yava karlar, yana karlar, yana yılının karı yağar, kar üstüne uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Dağınızı yıl ingire buzudu, Tikadir buludu kalıdı. Akıllık bulup canıma inen, Yana yıl bulutları, Yana yıl bulutları. Yava karlar, yana karlar, yana yılının karı yağar, kar üstünde uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Yava karlar, yana karlar, yana yılının karı yağar, kar üstünde uşak bulur, yaşlık yıllarım yana. Kar üstünde uşak bulur, yaşlık yıllarım yana.
Разил Вәлиев гаҗәеп затлы, киң күңелле, олы җанлы, шын мәгънәсендә иманлы кеше дип бәяләгән иде язучыны күренекле композиторыбыз Фасил Әхмәтов. Разил Вәлиевнең Фасил Әхмәтов белән бергәләп иҗат иткән Ядкар исемле җырына да тиздән 50 ел тула. Буыннар сынавы аша узган әлеге әсәрне бик күп җырчылар башкарды. Ул җыр бүген дә яңгырый. Бәхетле язмышлы әлеге әсәр Разил Вәлиевнең иҗатташ дусты Фасил Әхмәтов рухына дуга булып барып ирешсен иде. Uçraşkan yok, hatırlayım sizi birge şoklarına. Günellerde yürügen tatlı sağış, şul şoklarının mağlı yekeri. Günellerde yürügen tatlı sağış, şul şoklarının mağlı Gül qabatlab yürüm yüreğime, utun diye bindi süngen. Tik şulayda özüm şitlep yürüm, kaşıp yürüm sinnen. Sınap karım indi nişen şikat, ihtiyarım kışın. Dingizlerge barıp yığıldım min, unutulur işin. Kirek tügül süyü sözleri de, kirek tügül nazın. Gül koytmazka gitken indi, ütken indi yazım. Hıyallar, hıyal gınalar, matur sözler yalgan. Min dünyada bir kimge daxırı,
bәхет bir almam. Şeşek tüsününden tıp baram. Üstelimde jiken, bu karsız kış benim kışım bular. Kara kışlar jitken. Tik yüreğim razı tügül bir de minnen yesinden. Niye deyip şitlep yürümimiş, koşup yürümsinden. Nişlergesin, kızның бар sağışı benim canğa indi. Көңіліме hazır baklık gerek, min bit kışta indi. Kütmegende üzün işradın sin, dili yürek haklı. Sözlerimne kiri olam indi. Min yüreğim yaklı. Tışavlangan hisler, yürek sizge, yürek ossa azar. Yukka mı her yıl sayın jirde, qabatlana yazlar. Karlar yava azan damına, munar yine alma köngülüme. Peytersinle bugün bütün dünya, seyreşin Azan küge kara bulut sarılar, semirli kışlar kanat bağına. Yürek tavlar yarısı seydaş canım, varlık şivaden divanına. Seydeş mına biten gayri, şanın kire her bir vatanına. İlken ilken silah diri seyder, atarının kanın hakları.
Terpever tınlar saydaşına Гомер уза, жанға яқын дуслар китә тора. Әле моннан 5 ел элек кенә Разил Вәлиевнең иң якын тугры дусты Туфан ага Миңнуллин шушы менә театр сәхнәсендә, без басып торган сәхнәдә Разил Вәлиевнең юбилей кичәсендә чыгыш ясап, каләмдәше хакында бик кызыклы хатирәләре белән уртаклашкан иде. Инде Туфан ага да бакыйлыкка күчте. Әйдәгез, шул көннәргә кабат кайтып, юбилярыбыз хакындагы кызыклы хәлләрне хәтерләребездә кабат яңартыйк әле. Әдәбиятыбыз классиклары Туфан Миңнуллин белән Марсель Галиев без белгән һәм без белмәгән Разил Вәлиев турында гәп коралар. Игътибар экранга. Менә Разил турында үземнең белгәннәремне, үзем уйлаганнарымны сөйлим әле. Мин барыбер күләргә җыенмыйм. Минем язучылардан тапкырлыгы бик ошый. Менә син бик тапкыр кеше, шуңа күрә мин сине яратам. Аннан соң безнең язучылардан Илдар Юзеев бар, гаҗәеп тапкыр кеше. Менә шушлар арасында безнең Разилдә гаҗәеп тапкыр кеше. Менә шушлардан минем берничә истәлегем бар. Аны бер истәлекне син сөйләшең, берсен мин сөйләрмен, шулай итеп эшне кырып җибәрик. Пен клубның Dünya күләмендә шу язучыларның бер оешмасына конференцияга бардык Берлинга. Берлинда бик матур карап йөрибез. Бөтен урамнарын, йортларны карап, сыкланып йөрибез. Бер вакытны Разил карап торып уйланып әйтте. Әйе, Туфан абый, безнең әтиләр монда килеп тәртип урнаштырып киткән диде. Ол Берлинға баруыңызны мен яхшы хәтерлим. Разилне көтәбез, Фәрит Хайруллович көтә, мин көтәм, семьясы көтә. Юк, кайтмый. Эшләргә кирәк теңдә. Шуннан бик узак торгач кайтты. Мен ничә булай узак йөрдегез? Соң Туфан абыйның бит самолетка утырма аркасында Берлинга җәяү йөреп кайттык дип бар. Мин бит инде бер 20 еллап депутат булып торам. 20 елдан артыграк торгатты. Ләкин бер кайчанда мен регламентны укыганым юк. Бер тәртипне белмим. Нишләргә тиешле депутатлар? Теләсә кай вакытта кычкырам, теләсә кай вакытта чыгып сөйлим, Фәрит Хайрулловичтың ачуы килә. Туфан Абдулович, регламент дигән нәрсә бар бит инде. Мин барыбер белмим бит. Шуннан соң инде кай вакытта бик күңелсез булып китә. Кызыксыз сөйләшүләр, чыгышлар була. Мин йокым сорап китәм. Йокым сорап китәм дә бер вакытны Разил әйтә, Туфан абый шишенеп ятты. Разил Вәлиевнең никәше бар, үзе кебек җыр телле, күрәсең, аларга мондай юмор теле Зур Исмагыйль абыйдан әтиләреннән күчкәндер инде. Булар бер моннан 40 еллар элек дача салып яталар икән иде. Васильевда бар иде. Атна буе кайтмаганнар Казанга. Шуна әнекәш әйтә икән. Абый кайтып килик Казанга, кайтып килик. Радио юк, телевизор юк, гәҗит укымыйбыз. Моң что дигән ана бит, ашарыңа бар, сандугачлар сайрап тора, һава әйбәт. Сиңа ни җитмәй. Абый кайтыйк, сугыш мазар башлангандыр да. Bütün дус-ишләр орден медале булачак, бер нәрсәсе торып калабыз бит дип әйтә. Менә күрдем, күргәзмәдәйм. Разилның әллә инде медальләре бар икән бит. Бар. Аллаһка шөкер бар. Күрсәтмәгән иде. Мин бит Марсель беләсең, мин бик тәртипсез кеше бит. Мин бер кайчанда казна эшендә эшләмәдем. Һәр вакыт иҗат белән шөгыльләндем. Менә бу депутатлыкка сайлангачтан мине даими эшләүче депутат дип безнең комитетта Разилнең урынбасары итеп куйдылар. Мин инде үземчә йөри беләм. Разил бик тәртипле кеше.
Ол барсын да біле, bütün zakonlarını оқыған. Мен оқыған zakonlarының енді ол 10 мәртебе көбірек оқыған. Bir vaqtda men ya so'nga qolam, idora bu komitet o'tirishina, ya butunlay kelmay qolam. Razilbek yaxshisinmi endi? Tufon abi sen narsa bo'la yurishing deb. Tagi начальникларsa meni chaqirib sugarga yaxshisinmi? Все-таки men bit klassik. Shundan so'ng bir vaqtda bu menga ayta. Tufon abi sen bulay o'zingning qayda ishlaganingni, nendii uyushmadan xizmat qilganingni bilasingmi sen? Mana menga shul jita qoldi. Shundan so'ng men eng kemida bir 3 oyga tartib bo'lib yurim da tag'in untilam. Mana shulay aytib, bir qachonda Razil nendir qoti berilib, kishini ranjita turgan so'z ayta bilmay. Motorgina aytib, hatto mana meni da bo'ysundira. Meni endi Najiba bo'lib, Najiba da bo'ysundira olmagan kishini Razil bir so'z bilan aytib bo'ysundira. Ana bana aytkenler, Masur Galiyev bek kıymetli masajga yürüydigenler. Bu aytken, ömrünüz aytırga tırışacak etti betedi. Мен әлі бір шылаларым, соңғы yolға бізді кім затырым екен, қазір көңілім тыныш деп етеді. Razilga esenlik sağlık dileyim. Gelecekte de birge yaşarga yazsın. Siz eliminden yaşlar, Yıldar Yüzeyev etmişti, eti bitine 50 dola başladı deyip. Şu anra göre onlara esenlik sağlık dileyim, birge yaşarga yazsın, birbirimizini anlap, fikirdaşlar bulup, biz bulayda yakın fikirdaşlar, ama lakin bizden bir her vakit aytatırgan aybir, biz yazışçılar, bütünümüz fikirdaşlar. Bizden orada milletimizge karşı işlegen bir kimde yok. Biz barımızda milletke hizmet edemiz deyip yaşayız. Razilge esenlik sağlık. Hayda. Merhabetten ümit izgen şahta Senin bilen nige kavuştum Merhabetten ümit izgen şahta Senin bilen nige kavuştum
Gözlerge yaz getirgen suyum Mima bir de güzler sağışım Kişilerge yaz getirgen suyum Mima bir de güzler sağışım Bugün bizning kişe davamında Qozon shahar filarmoniyasining Qozon Nuri xalq musiqa o'yin qirollar orkestri bo'ldi. Orkestrning san'at yetakchisi ham dirijori Tataristonning ot qozongan artisti Rasim Ilyasov. Sizga kuchli alqishlar. Разил Валиевның композитор Рәшит Абдуллин белән иҗади дуслыгы үзе бер тарих. Аларны төсле җыр таныштыра. Ул вакытта армиядә Казанда хезмәт итүче Рәшит Абдуллин Ялкын журналы редакциясына килеп, Разилгә әзер көен уйнап күрсәтә. Көе традицион калыпта түгел иде. Сүз язуы кыен булды дип искә ала шагыйрь бу хакта. Озак еллар дәвам иткән иҗади дуслык бик күп җырларга талмас канатлар куя. Әйдәгез инде хәзер менә шул җырны тыңлап үтик. Бәйрәм сәхнәсендә Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Ринат Ибраһимов. Gül sayın Sen zenger gül zenger Savaşlı zengerlik Simine gözlerden Sen sine gelden Sağış var zengerle Zenger kuz zenger mom Mehabbet sağıştan bırakır Nigadan pervağı Olsun süngü olsun Dağlardan inersin Her vakit yamansın Sözden zine geldi Dağaldın mevere Olsun dağ olsun yüz olsun Mehabbet şartlıktan terapur Lay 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 Olsun dağ olsun yüz olsun Mehabbet şartlıktan terapur Sana gamcım Hey
Lokal sultan yaktı gün karantin Sinmini ahırısı mengene tarattın Tezlerini tarattın Min seni yarattın Seni behek gelken yıl Savaşlı şaklıktan tıraptın Lay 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 Seni behek gelken yıl Savaşlı şaklıktan tıraptın Hey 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 Her zaman bir жырлым. Ол да Рашида Бүлін кей жазылған. Анда бар сөздер шундай. Bir mühabbet tabar için bir ömür gider miken? Razil Valiyev onun yanında bir kişi otur. Benimle sizde. Söylerim. Yarlarına kilip jitkeş Dolğunlar tınar miken Sırlarımını söyler idim Ol mine tınlar miken Sırlarımını söyler idim Ol mine tığlar miken Dingillerine kimler kişer Kanatlı kuşlar miken İngilizlerinin iki yarı Bizning yazmışlar miken İngilizlerinin iki yarı Bizning yazmışlar miken İngilizlerde davul çıksa Yaşınlar öter miken Bir merhamet tabarışı Bir ömür gider miken Bir merhamet tabarışı Bir ömür gider miken Bir merhamet tabarışı Bir ömür gider miken
Бәхетле, яқты ел сізге айтайын. Бек зор рахмет, достар. Разил Валиев белән Венера Ганиеваның иҗади дуслыгы аерым игътибарга лаек. Разил Валиев шигырьләренә иҗат ителгән дистәдән артык җыр халык күңелендә нәкъ менә Венера Ганиева башкаруында урын алды. Аларның күбесе хәтта җыр сәнгатебезнең алтын хәзинәсенә әверелде. Бәйрәм сәхнәсендә Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Венера Ганиева.
Сіз менің йөрәгемнең түрендә шагыйрь буларак, шәхес буларак һәм иң якын дустым буларак үзегезнең урыныгызны алып торасыз. Инде Казан урамнарыннан узак еллар бергә үтәргә насыйп булсын. Бергә узыйк Казан урамын! Мин сагынам назлы язларыңны, язларда мин хыял корамын. Язларда мин мәхәббәтне эзләп, мен юрадым Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Мин сагынам озын кышларыңны, күңелемә күчә бураның. Бураннарда сине эзли, мен юрадым Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Мин яратам җылы җәйләреңне, җәйләрдән мин яңгыр сорадым. Сагышларым яңгыры юмасмы дип, мен юрадым Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Мин яратам моңлы күзләреңне, күзләрдән мин бәхет сорадым. Икебезгә уртак бәхет эзләп, мен юрадым Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Бергә узык язмыш урамнарын, бергә узык Казан урамын. Юбилейгез mübarek булсын! Рәхмәт Йосыф. Һәм менә бу чәчәкләр Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановтан.
Президентimiz исеменнән Рөстәм Нургали улы исеменнән менә чәчәкләр чыгардылар. Хөкүмәт исеменнән, депутатлар исеменнән, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хайрулла улы Мөхәммәтшин исеменнән сезгә олы рәхмәтләребезне һәм олы хөрмәтебезне халык алдында тагын бер әйтмәсәк дөрес булмый. Менә чынлап та инандык. Разил Исмәгыйлович зур шагыйрь, аның шигырьләре, аның әсәрләре татар әдәбиятының алтын фондында, аның шигырьләренә язылган җырлар татар музыкаль сәнгатенең җәүһәрләре булып җәүһәрләренә әверелде. Разил Исмәгыйловичның 90-нчы елдан башлап депутат икәнлеген әйттеләр инде. Чынлап та шу хәтле сайламаслар иде ул начар депутат булса, ул Түбән Камада менә коллегалар әйтеп киттеләр, чынлап та якыннан кешеләрнең гозурларын ишетеп, аларга ярдәм итеп яши һәм депутат булып тора. Разил Исмәгыйлович, сез безнең туган телебезне, татар мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә искиткеч зур бәялә бетергесез өлеш керткән кеше. Туфан ага Миннуллин белән күп еллар бергә эшләдегез. Искә ала башласак, инде Конституцияны, Татарстан Республикасының Конституцияны төзи башлаган еллардан башлап, күпме законнар кабул ителде. Сезнең җитәкчелектә эшләнгән, сезнең зур өлешегез белән эшләнгән тел, мәгариф гомумән, мәдәният, тарих, фән, милли мәсьәләләр буенча кабул ителгән законнар, алар сезнең җитәкчелек астында яки сезнең актив катнашлыгыгыз белән барлыкка килгән законнар. Һәм бүген республикабызда һәм Дәүләт Советында Разил Исмәгыйлович Туфан абыйның әйтеп калдырган вазгыятьләренең тормышка ашыручысы булып яши. Бу менә ничектер формаль гына әйтелгән сүзләр түгел, бу бик олы миссия һәм бу миссияны Разил Исмәгыйлович сез чынлап та менә зур дәрәҗәдә бик лаеклы итеп тапшырып киләсез. Сезгә мең рәхмәтләр, теләкләрем зурдан, иҗат шишмәсе түгел, иҗат елгагыз сайыкмасын һәм дөньяны үзгәртерлек әсәрләр һәм чыгышлар көтеп калабыз. Милләтебезнең терәге булып яшәгез. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Атлас кызы Ратникова булды. Рәхмәт, Римма ханым. Мен инде бу кичәнең алдында ук режиссерга әйтеп куйган идем, бу кичәдә бернинди рәсми чыгышларда булмаячак дип. Бу иҗат кичәсе, әдәби музыкаль кичә дип. Әмма ләкин Римма ханым ул иҗат кешесе, ул Татарстан журналистлар берлеге рәисе һәм шуңа күрә мин аны бүген көндә рәсми кеше дип түгел, үзебезнең хезмәттәш дустыбыз итеп кабул итте аның сүзләрен. Менә инде әйткәнебезчә елның башыннан бирле бәйрәм итәбез. Инде мин инде шәхес культы башланыр дип мин курка башладым. 70 диләр, 70 мине бик уйландыра. Ул теләсә кемне уйландыра инде. Ул бит аз гомер түгел. 70 дигәч мин үткәнемә борылып карадым, уйлана башладым. Бик карт булып күренә башладым кай вакытта үземә күзгә карагач. Һәм бер көнне менә мин аны бер көн телевизорда сөйләдем. Утып барам Камал театры кырыеннан зур итеп чабата хатлы хәрефләр белән язып куйганнар 70 яшь дип. Мәйтәм 70, мәйтәм күп бит ул. Аннары бер күзне капладым да 70 дигәне күренми, яшь дигәне генә күренә. Мәйтәм 70 дигән уйламыйгар, яшь дигәне генә уйлый, карт дип язмаганнар бит мәйтәм. Шуңа күрә мин 70 дигәне онытып, хәзер бүген яшь дигәне белән яшим әле һәм анда һәм гомер буе шулай онытып, еллар санын онытып, яшь булып яшәргә язсын. Мин үземне кем икәнемне белмим, сез күбрәк беләсездер, чөнки читтән караганда ул яхшырак күренә. Әмма ләкин минем турда бик күп сүзләр булды инде, мин бары тик рәхмәт әйтер өчен генә чыктым. Мин рәхмәтле үземнең әби-бабамнарыма, әти-әниләремә, туганнарыма, якташларыма, мин аларның тәрбиясендә үстем. Әгәр дә мин менә сезнең каршыга чыгып басарлык дәрәҗәгә җиткәнмен икән, монда аларның өлеше искиткеч зур. Аннан соң мин бик зур рәхмәтле үземнең укытучыларыма, мәктәптәге укытучыларыма да һәм тормыштагы, әдәбият мәктәбендәге, сәнгать мәктәбендәге, тормыш мәктәбендә укытучыларыма. Мин һәр вакыт үземнән күпмедер өлештә, күпмедер дәрәҗәдә, күпмедер өлкәдә талантлырак, акыллырак кешеләр янында булырга тырыштым. Бәлки минем бөтен сирем дә шундадыр. Минем иң якын дусларым
Туфан Миңнуллин булды. Минем иң якын дусларым Казанга килү белән иң беренче мине кочагына алган кеше Рәдиф Гаташ булды, шагыйрь. Рабит Батулла булды минем дусларымдан. Миркасим Гусманов академик, Абрар Каримуллин академик, Индус Тахиров академик, һәм башкалар. Сәясәт өлкәсендә минем укытучыларым Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин һәм Минтимер Шәрип улы Шәймиев булды. Мин аларга бик рәхмәтле. Әмма ләкин иң зур рәхмәтем менә сезгә, халкыма. Әгәр дә мин монда чыгып 70 яшьтә бер шигырьдә укымасам, бик дөрес булмас. Шуңа күрә ачуланмасагыз, сабырлыгыгыз бетмәгән булса, 2 шигырь укып бетәм, сез анда басып торып армассыз микән? Бер көнем, менә минем бер көнем шулай уза. Бәхет атлы хыял дәүләтенә бара торгач үзем юл салып, онытылган тормыш кануннары, онытылган хәтта усаллык. Кемнәр дошман, кемнәр дуссың миңа, буталып ла беттем дөньяда, шалкарт булып кич йокыга ятам, сабый булып таңда уянам. Яхшыларын, матурларын гына җыеп куям җанга сүзләрнең, һәр иртәне зәңгәр күккә баккач, зәңгәрләнә тагын күзләрем. Сәламләгән чакта кешеләрне, булмасын дип каты кулларым, саф чишмәгә барам, беләм чөнки дырфалыкны аның юарын. Бусагадан сабый бала кебек атлап китәм тәүге адымны, бөтен дөнья миңа көлеп карый, бөтен дөнья шундый ягымлы. Урман кырлар тыңлый сүзләремне, һәр сүземә минем ышана, кешеләр дә көләч шат күңелле, бүленмәгән дуска, дошманга. Бәхет атлы хыял дәүләтенә карап барам үзем юл салып, бар күңелем тулы кояш белән, тамчы дайганда усаллык. Аяз күкне кинәт булып баса, мин кычкырам хыял алдадың, күкләр күкри әйтерсең лә ул мин, яңа гына сугам ялганның. Йыгылам да торып алга атлыйм, абынам да тагын йыгылам, һәм кемнәрдер кулларымнан тартып яздырмакчы була юлымнан. Кемдер мине әйди алга таба, кулларына янар ут алган, кемнәрдер дәшә башка юлга. Яхшы белән яман буталган, кулларымны тартып алам да мин, үз сукмагым буйлап йөгерәм. Ябылганда уфук капкасына көч хәл белән килеп өлгерәм. Уфук сала алтын бишегенә, мин саташам, тирлим, ут янам. Шалкарт булып кич йокыга талам, сабый булып таңда уянам. Тагын бер шигырьнең тарихы бар, шуңа күрә мин сезгә укымыйчы булдыра алмыйм. Монда яткар дигән минем җырны җырладылар, анда күптән очрашкан юк дигән сүзләр бар. Һәм бу җырны миңа язарга тәргиз биргән кеше Рабит Батулла булды, минем укытучым дип әйттем инде. Ул вакытта яткар дигән бер оешма бар иде, һәм шул яткар дигән оешмага багышлап, яткар дигән җыр яздыртырды ул безгә Фасил Әхмәтов белән. Һәм шул җырны искә төшердем мин менә 50 елдан соң. 50 ел ул җыр язылганга мин монсын менә Батуллага багышлап, Рабит Батуллага башлап, Моңлы яткар дигән шигырь яздым. Ул әле күптән түгел язылган шигырь. Күптән инде, күптән очрашкан юк. Җыйды безне Батулла, ул көннәрдән бар яткар калды, үткәннәргә юл юк кайтырга. Күптән инде бергә дулаган юк, кабынган юк, дөрләп янган юк, үз илеңдә үзең хуҗа булып, мәйданнарда батыр калган юк. Күптән инде, күптән елаган юк, зиратларда яшьләр сыккан юк, йодрык тинәп нәфрәт сүзе сөйләп, урамнарга ярсып чыккан юк. Күптән инде, күптән адашкан юк, гынах кылган, азган, тузган юк, Ширек күлнең шомлы бакчасыннан карырманны җырлап узган юк. Күптән инде, күптән дуслар белән җыелган юк, корбан чалган юк, әйтерсең лә иманыбыз камил, әйтерсең лә җирдә ялган юк. Күптән инде, күптән
күптән обком да юк, дәүләт та юк, көткән ил да юк. Яткар булып калды татлы хыял, узды еллар сырап теләнеп. Күптән инде күптән ирек даулап, чатырларга байрак элгән юк. Тукай әйткән, татар йоклагандыр, уянырмы бер чак, белгән юк. Күптән инде күптән очрашкан юк, үткәннәргә кире кайту юк. Хыяллардан корган дәүләтемдә Батулла бар, әмма Бату юк. Тагын бер тапкыр һәммәгезгә дә бу концертны, бу кичәне оештыручыларга, артистларга, җырчыларга, театрга, мәдәният министрлыгына һәммә барчагызга да бик зур рәхмәт. Рәхмәт, сезнең үзегезгә рәхмәт. Шулай безне зурлаганыгыз өчен, хәтта без алып баручыларның хәленә кергәнегез өчен дә. Кадерле тамашачылар, без сезнең көчле алкышлар астында Разил әфәндегә иҗат чишмәсе саякмавын телибез. Мәңге шулай яшь булып калсын. Дусларның, якыннарның кадерен белеп яшәсен. Сау булыгыз, киләсе юбилейларда очрашуга кадәр.